Дуслар, сәламлибез сезне. 10 8 минут 14 июнь иртәсе. Хәерле иртә барыгызга да матур көннәр телибез. Чәршәмбе. Сәлам, сәлам. И, чыннан да, дуслар, без иртәнге чәйләр дәвам итәбез. Иртәнге эфирны иртәнге 6-дан бирле сезне сөендерәбез, шатландырабыз һәм инде менә бу 4 сәгатьтә сез безгә тагын да бик кирәк булачаксыз, активрак булыгыз, чөнки без уртага бер теманы салып аралашачакбыз. Әйе, дуслар, бүген бит әле блогерлар көне. Хәзер алар шундый күп. Кайберәүләр инде шушы өлкәдә генә эш алып баралар, блогер булып кына, ә кайберәүләр инде, мәсәлән, артистлар өстәмә рәвештә блогер да булалар әле. Әле тагын теге дәүләт хезмәтендә эшләүчеләр дә бар, алар да шул ук, мәсәлән, юрист һәм юрист-блогер дигән яңа төшенчә барлыкка килде. Һәм гомумән менә шушы коронавирус чорында бит инде пандемия чорында бик күпләр интернет аша үзләренең яңа шөгыльләрен булдырып, блогерлык эшен дә алып бара башладылар. Ярый да алар барысы да белгеч булса, менә шулай теге син әйткән юрист блогер, әйме? Аларның бит белгеч булмаган белгечләре, акыл өйрәтүчеләре күп менә шушы блогерлык аша. Артык яшь әниләргә хәзер мин өйрәтәм сезгә ничек кер юу машинасын сөртеп куерга. Әйе, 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 лайфхаклар дип төрле киңәшләр бирәләр. Дуслар, ә менә сезнең блогерларга карата фикерегез, гомумән, кирәкме андый һөнәр дә, әллә инде юкмы?